الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على عبده ورسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Biz bugün faydalı narsalar bilan shug'ullanu turunda aytilgan hadisni qarayshaqmiz. Abu Hurayra radhiyallahu anhudan rivoyat etilgan Allohning elchisi sallallohu alayhi va sallam bilay deb aytgan: Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Kishining o'zini qog'ilmagan narsa bilan shug'ullanmasi uning islomni durust tonuvin ko'rsata. Инде безнең шушы динебезнең максаты ул камил ныклы җәмгыят төзү. Инде шушы җәмгыяттә яшәүче кешеләр әгәр дә үзләренә кагылмаган нәрсә белән шөгыльләнә башласалар, әлбәттә инде җәмгыят нык булмаячак. Анда җәмгыят таралуга сәбәп була. Юкка чыга. Инде чөнки гомумән әгәр дә кеше үзенә кагылмаган нәрсә белән шөгыльләнә икән, ул үзенең көчен, үзенең мөмкинлекләрен бушка сарыф итә. Һәм күрүбезчә шушы хәдистән бу инде иманның зәгыйфьлеген күрсәтә. Һәм Һәр бер кеше үзенең кылган гамәлләре өчен җавап бирәчәк. Әгәр дә инде кеше үзенә кагылмаган нәрсә белән шөгыльләнсә, нәрсә нинди зарар киләчәк соң? Ул вакытта үзенә кагылган нәрсә белән шөгыльләнергә, аны җиренә җиткереп эшләргә вакыты калмаячак. Мәсәлән, ул аңа йөкләтелгән фарызларны җиренә җиткереп эшли алмаячак. Һәм башка кирәкле гамәлләргә вакыты калмаячак. Шул сәбәпле аның бөтен гамәлләре дә кимчелекле була. Ягъни ул әллә нәрсәләр күп эшләр белән шөгыльләнә, ләкин бер эшне дә җиренә җиткермәй. Аны вакыты җитмәү сәбәпле ашыгып кына кыла. Һәм нәтиҗәдә аның дөньясына да зарар килә, һәм ахирәтенә дә зарар килә. Инде Әнәс ибн Малик радыяллаһудан риваят ителгән сахабалардан бер кеше үлгәч, икенчесе аны җәннәт белән шатландырдылар дигән. Ягъни бу кеше җәннәткә кергәндер инде дип әйткән мәгънәдә. Һәм инде моңа җавап итеп, Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям булай дигән: "Әвәлә ядри фәләлләһу тәкәлләмә фима ла яъниһи, ау бахилә бима ла янкусуһу". Син бит моны белмисең. Бәлки ул үзенә кагылмаган нәрсәне сөйләгәндер, яки үзендә артыгы белән булганга саранлык күрсәткәндер. Аннары Аллаһның үчесе саллаллаһу алейхи ва саллям Абу Зәргә булай дип әйткән. Инде бу башка риваят: "Би хасби имри мин ашшарри ан яҗһала мин нафсихи ау ятакаллафа ма ла яънихи". Бу турыда гылымы булмаган килеш үзенә кагылмаган нәрсә белән шөгыльләнүче җитәрлек явызлык кыла. Күрәбез ки, инде моның нинди олы зарарлы гамәл икән. Аннары шушы файдасыз нәрсәләр белән шөгыльләнүне калдыру, бары тик үзебезгә кагылган нәрсә белән генә шөгыльләнү, ул инде әлбәттә безгә файда китерәчәк. Без андый мөселман ике дөньяда да бәхеткә, уңышка ирешәчәк. Ул үзенә калган нәрсәне эшли, аны җиренә җиткереп эшли. Мәсәлән, намаз укуга килгәндә, намаз уку гына җитми әле. Гомумән, намаз ул кабул булган вакытта гына, инде шунда гына кеше уңышка ирешә. Чөнки
Мәун сурасында Аллаһ Таала әйткән: "Аузу биллаһи минәш-шайтанир-раҗим. Фавайлул лил-мусаллин". Кайгы хәсрәт булсын намаз укучыларга ди. Менә монда әйтә: "Гаҗәп, ни өчен соң намаз укучыларга кайгы хәсрәт булырга тиеш?" Аннары аңлаткан: "Ни өчен соң? Әлләзина хум ан салатихим сахун, әлләзина хум йораун". Алар ди намазларын игътибарсыз укыйлар ди, һәм рия өчен укыйлар ди. Ягъни кеше күрсен, кеше мактасын дигән максат белән укыйлар. Димәк, менә шушы ашыгып уку нәрсәгә ниндидер шушы бөтен гыйбадәтләргә дә кимчелек кертәдер. Кеше ашыгу сәбәпле аның гамәлләре дә кабул булмауы мөмкин. Шулай ук инде риядан сакланырга кирәк. Инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән: "Иза ахсана ахадукум исламуху, факуллу хасанатин яъмалуха туктабу лаху биашри амсалиха иля сабъимиати дыъфин, ва куллу сайиатин яъмалуха туктабу лаху бимислиха". Сезнең берәрегез исламны тиешенчә тотса, ул эшләгән һәр бер яхшы эше өчен 10-нан 70-кә кадәр яхшы эш, ә һәр начар эш өчен бер начар эш эшләү язылачак ди. Менә әгәр дә без үзебезгә калган нәрсә белән генә шөгыльләнәбез икән, димәк, бу динне, ислам динен яхшы аңлауны күрсәтәчәк. Әгәр дә, димәк, без инде динебезне тиешле дәрәҗәдә тотсак, ул вакытта кылган гамәлләребезгә савап та күбрәк булачак. Ягъни шушы гамәлләр инде җиренә җиткереп үтәлү сәбәпле, сыйфатлы эшләнү сәбәпле савап күбрәк булачак. Аннары Имам Мәликтән китерелгән бер вакыт кешеләр Лукман хакимнән болай дип сораганнар: "Бу дәрәҗәгә ирешергә сиңа нәрсә ярдәм итте?" Ул болай дип җавап биргән: "Мин гадел идем, аманәтне тапшырдым, миңа кагылмаган нәрсә белән шөгыльләнмәдем". Аннары ни өчен соң кеше үзенә кагылмаган нәрсә белән шөгыльләнә? Андый кимчелек бар бит инде кешеләрдә. Менә инде бу моның сәбәбе, әгәр дә кеше Аллаһ Таала белән Аллаһ Тааладан ерак булса, әгәр дә кешенең йөрәге, күңеле Аллаһдан ерак булса, ул вакытта Аллаһ Таала аның күңеленә шушындай файдасыз нәрсәләр салуы да мөмкин. Ул кеше инде кирәкмәгән нәрсәләр белән шөгыльләнә башлый, вакытын файдасызга бушка үткәрә. Инде Хәсән аль-Басри әйткән: "Аллаһның үз бәндәсеннән борылуының билгесе аның бәндәсен аңа кагылмаган эшләр белән шөгыльләнергә мәҗбүр итүе" дигән. Димәк, менә шушындай кимчелектән арыныр өчен безгә Аллаһ Тәгаләгә кайтырга кирәк. Аллаһ Тәгаля турында фикер йөртергә, аның биргән нигъмәтләренә шөкер итергә. Инде кимчелекләребез, гынахларыбыз, хаталарыбыз өчен аннан гафу итүне сорарга, аны мактарга, зикер әйтеп йөрергә. Менә шул вакытта күңелебез Аллаһ Тәгаля белән бәйле булачак. Һәм инде иншалла ул безнең күңелебезгә бары тик файдалы нәрсәләр белән генә шөгыльләнүне салачак. Нинди нәрсәләр соң файдалы, нинди зарарлы? Инде әгәр дә ул безнең ахирәтебез, дөньябыз өчен кирәк нәрсә инде, кирәк нәрсә булса, ул вакытта файдалы нәрсәләргә керәдер. Мәсәлән, дөнья өчен инде ашау, эчеү, кием, салым, яшәү урынын тәэмин итү кебек нәрсәләр файдалыдыр. Шул ук вакытта
ахирәт гамәлләренә килгәндә, вакытында намаз уку, Рамазан айында ураза тоту, әгәр дә кешенең байлыгы булса, зәкәт түләү, хаҗ кылу, инде яхшылыкка чакыру, бозыклыктан тыю, гынахлардан ерак тору, болар бөтенесе дә ахирәтебез өчен һәм гомумән дөньябыз өчен дә файдалыдыр. Аннары шушы дөньядан безгә инде кирәк кадәр генә алсак, әлбәттә инде уңышка ирешербез. Кайберләр шушы дөньяга мөкибән китеп, үзләренең әхирәтләренә зарар китерәләр. Мәсәлән, аннан сорыйсың, нигә намаз укымыйсың? Ул әйтә, вакыт юк ди. Вакыт юк. Инде Аллаһы Тәгалә безгә бер тәүлектә 24 сәгать биргән, ләкин ул инде шушы 24 сәгатьнең бер сәгатен Аллаһ өчен сарыф итәргә аның вакыты юк. Мондый кешеләр әлбәттә инде оттыруда хәсрәттә булачаклар. Аннары төрле уеннар, уен көлке, мәзәкләр белән шөгыльләнү дә ул инде файдасыз гамәлләр җөмләсеннәндер. Шулай ук инде кайбер мәсәлән артык нык нәрсәнедер эшләү дә кешегә зарар китерү мөмкин. Мәсәлән, артык нык күп сөйләү, артык күп нык ашау, күп йоклау, нәрсәдә күп уйнау, күп ялыту мәсәлән, бөтенесе дә инде күп булса, ул әлбәттә кешегә мубах гамәлләр дә күп булса, ул кешегә зарар китерү мөмкин. Аннары шуша телебез турында кай вакыт кеше күп сөйли, кирәген дә кирәкмәгәнен дә һәм нәтиҗәдә харамга керә. Инде гынахка керә. Шулай булгачтын безгә телебезне сакларга кирәк. Инде Пәйгамбәр алейхиссәламнән Муаз радыяллаһу анһу бер вакыт булай дип сораган: "Эй Аллаһның илчесе, бездән сөйләгән нәрсәләребез өчен сорарлармы?" дип. Аллаһның илчесе алейхиссәлам аңа булай дип әйткән: "Аның синнән мәхрүм булсын, эй Муаз. Кешеләрне гайбәт сүзләрдән башка нәрсә өчен йөзләре белән җәһәннәм утына ыргытырлар" дигән. Яни бу инде теге аннан синнән мәхрүм булсын дигән сүз туры мәгънәдә түгел, ә инде гарәпләр шулай итеп гаҗәпләнүне, аптырауны белгерткәннәр. Аннары Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйткән: "Каләму ибну адам алейхи ла лаһу илля ал-әмра бил мәгъруфи ван-наһи анил мункари ва зикраллаһи азза ва джалла". Адам баласының сүзләре ди, аңа зарарга ди. Илла мәгәр ди, ул яхшылыкка чакырса, бозыклыктан тыйса һәм Аллаһ Тәгаләне зикр итсә генә ди. Димәк, башка сүзләр сөйләсәк инде, аларны күп сөйләсәк, димәк, без үзебезгә зарар гына китерәбез. Әлбәттә инде, без дингә чакырырга тиешлебез, кешеләрне кешеләргә динне аңлатырга, шушы Аллаһ кушкан гамәлләрне өйрәтергә, харамлардан тыйырга, гынахлардан кисәтергә, аннары инде Аллаһны зикр итергә. Мәсәлән, ла илаһа илляллаһ, субханаллаһи, алхамдулилла, Аллаһу акбар һәм башка зикрләр. Әгәр дә боларны әйтсәк инде, әлбәттә инде аларны без ихласлык белән кылсак, ул вакытта савапка ирешәчәкбез. Менә шушындай кыска гына хадис булды, ләкин үзенең эченә бик күп мәгънәләрне алган. Шулай итеп, җәмәгать, үзебезгә игътибар итәргә тиешлебез, үзебезгә хисап кылырга, чөнки Аллаһ каршында җавап бирәсе бар. Әгәр дә инде без төзәлмәсәк, инде шушы файдасыз нәрсәләр белән шөгыльләнүебезне дәвам итсәк, инде хәсрәттә калуыбыз да мөмкин. Аллаһы Тәгалә баршаларыбызга да файдалы һәм хәерле гыйлемнәр алырга насип әйләсен.
һәм шушы гыйлемнәр белән гамәл кылырга. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.